Бүген тапшыруыбызда тагын бер күркәм якташыбыз, Пенза өлкәсенең Татар Кынады авылында туып үскән, бүгенге көндә Зур Ширкли авылында гомер кичерүче Сулейманова Таһирә Таһир кызын котлап китәрбез. Аңа бүген 65 яшь тула. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән аны тормыш иптәше Кяшаф Халимович, Самара өлкәсеннән кызлары Зәйнәп, Рәшидә, Ширкли авылыннан кызы Галия, улы Наил гаиләләре белән котлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать бул язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Менә инде 45 ел бергә иңне-иңгә куеп тормыш юлы буйлап атлыйбыз. 4 балабыз, 3 кызыбыз һәм 1 улыбызга гомер биреп, бүгенге көндә 10 оныгыбызга сөекле әби бабай булып яшибез. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен дә. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына, кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, яратамын сине, бәгырем. Минем иң сөекле кешем, таянышым, ышанышым, бар тормышыма якты нур сибеп торучы тормыш иптәшем. Еллар үткән саен тормыш үтә. Һаман синдә минем күңелем. Туган көнең, улы юбилеең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез сине, кадерлем. Уртак безнең шатлык борчулар да, син бит безнең ныклы терәгебез. Тигезлек һәм саулык теләп кенә, син дип тибә кайнар йөрәгебез. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насып итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Газизыбыз безнең, бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез, фәрештәдәй изге күңелле. Без аның сабырлыгына, түземлегенә, акыл тәҗрибәсенә таң калабыз. Газизыбыз безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Әткәебез белән алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр бергә барып җитегез. Безне туган өебездә каршылап, озын-озак бәхетле итегез. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кышасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер ышасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны, сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа, кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газизәнкәебез күзләреннән яшьләр коела? Син җылама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап, газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100-дән артык яшә, әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын иде, әткәем. Кадерле Таһирә Тагировна, матур юбилеегыз котлы булсын. Бәхетле булып, алдада яшәгез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат
безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлы. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югал